Хәерле кич, эфирда Сабал укнары телевидениесе. Одна информацион программасында шушы көннәрдә булган вакыйга хәбәрләр белән таныштырырбыз. Бүгенге чыгарылышта. Март айында көтелгән сайлауга әзерлек эшләре башланды. Мәгърифәтче, тарихчы, дин галиме, фәлсәфәче, олы шәхес Шиһабетдин Мәрҗәнинең туына 200 ел тулды. Ерак араларны якынайтып, Оренбург татарлары Сабага кунакка килде. Саба баш авылында гомер кичерүче Шамсур әбинең тормышы урман белән тыгыз бәйләнгән. Шушы көннәрдә Ак әби 90 яшен каршы алды. Март айында көтелгән сайлауга әзерлек эшләре башланды. Татарстан Республикасы Үзәк сайлау комиссиясе Татарстанда территориаль һәм участок сайлау комиссия әгъзалары өчен укыту семинарларын оештырып җибәрде. Кичә шундый семинар Саба районында да үтте. Семинар киңәшмәдә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миңнеханов, аның урынбасары Расих Закирҗанов һәм Татарстан Республикасы Үзәк сайлау комиссиясе сәркатибе Надежда Борисова, Татарстан Республикасы Үзәк сайлау комиссиясе рәисе киңәшчесе Валентина Каменкова территориаль һәм үзәк сайлау комиссия әгъзалары катнашты. Сайлау алдыннан мондый очрашулар һәр районда үтә. Без 7нчесе. Алда көтеләчәк зур сәяси вакыйгага ничек әзерләнергә, нинди яңалык, үзгәрешләр булачак. Булар һәм башкалар хакында уртага салып сөйләштеләр. Комиссия эшен үткән сайлауларда 10-20 көн кала башлап җибәргән булса, монысында 30 көн кала җиң сызганырга кирәк булачак. Иләргә кереп, халыкка аңлату эшләре алып бару, мәгълүмат җиткерү дә мөһим. Җаваплы кешеләрнең шәхесен ачыклаучы бейджиклар, билгеләр булырга тиеш. Залда утыручыларга бюллетеньнәрне тутыру тәртибе, сайлау плакатларын һәйкәл, обелисклар, истәлекле, тарихи архитектур урыннарда ябыштырылырга ярамаганлыгы да аңлатылды. Бүгенге укулардан нәрсә дип әйтергә кирәк? Дөрестән дә бөтен участок сайлау комиссиясе әгъзаларын бөтенесендә җыеп, мондый составта әле үзәк сайлау комиссиясе тарафыннан безнең белән бергә инде мондый уку оештырган юк иде. Бу беренче мәртәбә. Бу укуларда безнең 40 сайлау участогыннан барлыгы 249 участок сайлау әгъзалары катнашты һәм 8 комиссия эшлегенә безнең бу үзәк территориаль сайлау комиссиясе әгъзалары катнашты бу укуда. Әйтергә кирәк, бу сайлауларда башка еллардагыча 40 сайлау участогы эшләячәк. 40 сайлау участогында барлыгы 24600-дан артык сайлаучы теркәлгән. Аның инде күпмедер дәрәҗәдә бераз артта бераз киме инде ул. Һәм шушы 24600-дан артык сайлаучының беренче мәртәбә 18 яшы тулган сайлаучылар, яшь сайлаучылар дип атала 400-дан артык сайлаучы беренче мәртәбә сайлауларда катнашачак. Бу сайлауларда яңалыклар нәрсәдән гыйбарәт? Иң беренчесе, бу сайлауларда башка сайлаулар белән чагыштырган вакытта теге открепительный удостоверение, ягъни таныкламалар бирелмәй, ягъни гражданин Россиянең любой точкасында барып, үзе теләгән участокта шушы сайлауда катнашала һәм үзенең тавышын бирә ала. Төп игътибар мобиль сайлаучылар белән эшләүгә юнәлтелде. Бу чираттагы ялда эш сәфәрендә яки теркәлү урыны буенча яшәмәүче Россия гражданнары булырга мөмкин. Үзеңә уңайлы булган участокта тавыш бирү өчен дәүләт хезмәте порталында онлайн гариза тутырырга яки гаризаны 31 гыйнвардан 12 мартка кадәр күп функцияле үзәктә территориаль сайлау комиссиясендә язарга мөмкин. 25 февральдән теләсә кайсы участок сайлау комиссиясендә кабул ителә. Укыту семинарының тагын бер мөһим темасы участок сайлау комиссиясе әгъзаларының сайлау бюллетеньнәрен эшкәртү комплексы белән эшләү иде. Безнең районда ул берәү. Әлеге комплекс бюллетеньнәрне керткәндә сканерлаштыручы корылма белән җиһазландырылган һәм бер тапкыр керткәндә нибары бер генә бюллетеньне кабул итә. Хакерлар ватып, сайлау нәтиҗәләрен ялган юл белән үзгәртә алмый, чөнки ул интернет челтәренә тоташтырылмаган. Коип дигән устройство инде бу, аппарат дип әйтергә кирәк. Менә бу шушы компьютер формасында эшләнгән инде. Бу автомат рәвештә сайлаучыларның тавышларын саный торган аппарат куелачак безнең бер Сабадагы бер сайлау участогында. Бу инде гражданин бюллетеньне ала, бюллетеньне алганнан соң ул кабинага керә, кабинада үзе сайлаган кандидатка тавыш бирә, ягъни яңа билге ясый, һәм чыкканнан соң ул шушы үзенең
бюллетенин бөгөрләмәгән, жыртылмаган, итмәгән бюллетенне шушы аппаратка, теге Ксерокска бергән шикелле бирә һәм бу тавышны автомат рәвештә саный торган шушындый аппарат бу. Бу безнең бер участоктә булачак. Бу кайда куелачак? Бу безнең иҗат үзәге зданиесендә урнашкан, инде аның бөтен номерларын хәтерламыйм, шушы участокта булачак. Практик өлештән тыш шикаят, гаризалар, сайлаучылар исемлеге протоколлар белән эшләү буенча теоретик өлештә булды. Семинар эшлекле уен белән тамамланды. Россия Федерациясе президентын сайлау 2018 елның 18 мартында булачак. Күп кенә сайлау участокларында видео һәм аудио язмалар да алып барылачак. Бу исә иминлек һәм үтә күренмәлелекне тәэмин итәр дип планлаштырыла. Бөек татар мәгърифәтчесе, тарихчы, дин галиме, фәлсәфәче, олы шәхес Шиһабетдин Мәрҗәнинең тууына 200 ел тулды. Үзәкләшкән дини оешма Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте 2018 елны Шиһабетдин Мәрҗәни елы дип игълан итте. Шәхес һәм аңа багышланган чаралар турында Гөлшат Галиәкбәрова тулырак сөйләр. Шиһабетдин Мәрҗәни мәшһүр татар мәгърифәтчесе, тарихчысы, дин әһле, педагог, археолог, этнограф, реформатор. Аның гыйльми эшчәнлеге күп тармаклы. Тарих, фәлсәфә, филология, археология, нумизматика, география, халык иҗаты һәм башкалар. Аның 30дан артык хезмәт язуы мәгълүм. Саба үзәк китапханәсендә бу көннәрдә Шиһабетдин Мәрҗәнигә багышланган күргәзмә эшли. Аның хакында чыккан язмалар туплана. Менә быел 2018 елда Шиһабетдин Мәрҗәнинең юбилее уңаеннан күп кенә гәзит журналларда аның турында язмалары чыкты. Мәсәлән, Мәйдан журналында аның турында Мәрҗәни һәм аның даирәсе дигән статья чыкты. Һәм шулай ук Казан утлары журналында Таш кичүнең олуг абызлары дигән статья чыкты. Барлык китапханәләрдә Шиһабетдин Мәрҗәнинең юбилее уңаеннан әдәби кичәләр уздырыла. Шиһабетдин Мәрҗәни 1818 елның 16 гыйнварында Әтнә районының Ябынча авылында руханилар гаиләсендә туа. Бухара, Сәмәрканд мәдрәсәләрендә белем ала. Мустафа дел-Әхбар фи әхвали Казан вә Болгар аның иң танылган әсәре. Сатыш еллар аша китабы авторы Сәлман Гыйльмиев китапны язганда аның әсәрләренә мөрәҗәгать итүе турында әйтә. Бу галимнең китапларын мин бик күп укыдым. Болгар тарихына карата да һәм шулай ук Казан ханлыгы чорына карата материалларында укыдым. Аннары Сатыш мәдрәсәсе турында турыдан-туры язган урыны бар аның. Үч урында Сатыш мәдрәсәсен искә ала ул, аларны мин үземнең китапта керттем. Аны белән бергә түгел, әлбәттә соңрак эшләгән Ризаттин Фахретдин бик күп укырга туры килде. Ризаттин Фахретдин тарихчы да, дин белгече дә, аның хезмәте шуның белән кыйммәтле. Ул турыдан-туры язып киткән гарәп сәяхәтчеләренең язмаларын тәрҗемә иткән. Мин менә ул тәрҗемәләрне укыдым. Безнең бу яклар турында Ризаттин Фахретдин Батути язмалары аркылы хәбәр итә. Безнең бу якларда кешеләр яшәгәнне әйтә, ә бездән аз гына төньяктагы өлешне Болгар ханлыгы чорында бөтенләй караңгы мәмләкәт дип йөрткәннәр һәм алар турында әкиятләр, легендалар сөйләгәннәр. Менә ул Шиһабетдин Мәрҗәни дә, Ризаттин Фахретдинне дә укымасаң, элекке чорны әлбәттә үзләштереп булмый инде. Шиһабетдин Мәрҗәнине укымыйча, Ризаттин Фахретдинне укымыйча, әлбәттә язып булмый. Язсаң да дөрес була алмый. Шиһабетдин Мәрҗәни татар халкында милли үзаң үсешенә бәяләп бетергесез өлеш кертә. Эш нәрсә диндә юк, ләкин алар динне саклый. Милли кием, милли гореф-гадәт, милли тел ди ул. Һәм бүгенге көндә аның хезмәтләре өйрәнелә. Исемен мәңгеләштерү буенча да эш башкарыла. Соңгы елларда ма игътибар тагын да артты. Мәктәп программалар, мәктәп дәреслекләрендә татар теле әдәбияты дәресләрендә дә исәпкә алына һәм соңгы елларда Татарстан тарихы дәресләре язылды. Анда да аерым урын бирелде. Аның иҗатына эшчәнлегенә багышланган конференцияләр үтә башлады. Менә шундый конференцияләрнең берсендә мин узган ел гына катнаштым. Шиһабетдин Мәрҗәнинең туган ягында катнаштым. Анда безнең укучы катнашты. Ул республика күләмендә Мәгариф министрлыгы тарих институты белән берлектә үткәрелде. Һәм инде бу елда Шиһабетдин Мәрҗәни елы буларак күп кенә чаралар билгеләнгән бит. Һәм менә кызганычка каршы мин мосын кызганыч дим, шундый мәртәбәле нинди генә өлкәдә тел, тарих
әдәбият bütün bir ülkede işlenen galimimizin bugün günde Kazan'da heykeli yok. Mına yangalıklarda mineligine tınladım. Bir yıl ona nihayet heykel de koyulacak diyen. Hem indi üzügüz bilesiz. Şehabettin Merjani ismi onun instituta kayıttı. Onun hizmetleri yangadan basılıp çıktı. Eli kubesi Arapçadan tercüme edilip eli kub hizmetleri galimlerinin aytığıyla eli halkka jetkilmemine. O ülkede de eli bizge işlere gerek. Bilgili okuşlar onun işçenliği, onun icatı bilen kızıksınalar. O indi din bilgisi olarak da, tarihçi olarak da, edebiyatçı olarak da bizim halk konuğunda saklana. Ütkenin bilmegenin kileşegi yok. Bu büyük sözlerini bizning ko'rnikli galimimiz Şehabettin Merjani aytib qoldirgan. Shundan da Şehabettin Merjanining 16 yanvar kunni tug'una 200 yil to'ldi. Bizning yo'q zo'r tarihi yo'q. Albatta Şehabettin Merjanining ijodin, turmush yo'lin, onun hizmetlerin öğrenemiz. Derslerde, edebi kişilerde, edebi meydançıklarda öğrenemiz. Okuşlarımız bile konferensiyalarda qatnaşabız. Eğer de bizning mine süyüklü şairimiz Abdullah To'qay onun turunda şunday ulu beya bergan ekan, bizingdan okuşlarımızga albatta aytamiz. Ma'rifga avval eng boshlab odim solgan şuşa kishi deb yozgan bit ularni. Galimjon Ibrahimovning xizmatlarida da ona ulu beya berilgan. Biz alarını bik tilab indi okuşlarımızga jetkiremiz. Okuşlarımız indi mine şuşunday tatarlar arasında şunday ulug' galim bulu bilan indi g'ururlanalar. Büyük Tatar galimi Şehabettin Merjanining ismi Qozon shaharida Uram Meshit Tarix instituti mektep isimlerinde мәңгіләштерелгән. Orşada ana muzeyi бар. 2018 yıl davamında milletimiz faydasına aның ismi bilen beyli işler şактый башкарылыр. Rayonubuz ilibizning turli tuvaklarında yaşayışı tatarları bilen tığız ham dost münasebette yaşayım. Ayrıca Orenburg ülkəsinin Tatar Qargalısı avulunda yaşayışçılar bilen ilim tanıq. Яңа yıl kanikulları vaqtında Soba Yıraqtagı yakın kardeşlerini kabul etdi. Bu yılgı kışkı uzun kanikullar rayonubuz halkı üçün türlü көңіллі ұшырашулар bilen iste kaldı. Şularının birisi Orenburg ülkəsinin Tatar Qargalısı hem Alabaltay avullarından kelgen 40 kişilik delegasiya vakilleri bilen ұшырашу buldu. Tatar Qargalısı avulu halkı bilen rayonubuz arasında kardeşlik jiplerinin yaşavın barыбыз da yaxşı bilebiz. Bundan 3 yıl ilik әлігі avulның 270 yıllığı beyramine hem avul saban tuyuna barıp koytkan idik. Indi mine iki aradagi dostluk, tuğanlık jipleri haman orta bara. Qargalılar Sobaga, Sobalılar Qargalı avuluna baralar. Rayonubuzga kelüşü delegasiyani biz Şınar avul medeniyet yurtunda qarşı aldık. Yolları şundan idi. Şınardılar, alarga halkımızın biyulerin başkardılar, oyunların көрсәттілер. Şınar orta mektebi okuşlarının шығышларına da sıklanуларын bildirdi olar. Timirşıq avul medeniyet yurtunda da buldular. Jırga, mınga, boy bulgan səngat süyüşçüler bilen uçraştılar. Lesxoz bistesi bilen tanıştılar. Legendar urmançı Nurgali Minnaxanov isteligine şeşekler saldılar. Urman muzeyinde buldular. Kıngıravlar muzeyinde bulup, kıngıravlarını көріп, ғажапләнүләрен яшермәделәр. Кайда гына булсалар да Татар Qargalısı һәм Алабайтал авылы кешеләре Собадагы матурлыкка таң калдылар. Район авылларында булганнан соң байлар Собасына килделәр. Район аграр күллияте, Собагаз оешмасы, район үзәгендәге кардан ясалган сыннарны күреп ғажапләнделәр, алар янында фотога төштеләр. Sport kompleksi hem basseynda buldular. Bek yaxşı bizde андай алар yo'yni biz şoşunu qarab, şoşu mena yigitlar keldi, bizning fermerlar keldiler, bizning qizlar, malaylar spektakl qo'ydik biz. Şansın yerlar, şansın şiirler söylediler. Musa Jalilning, Abdullah To'qayning şolar bizde konkursantlar, şu biz alarni konkurslar o'tkazib, bunda olib keldik yine. Nasib bo'lsa, shaytirib davom ettirgan ular bor edi. Xatirlasagız, bizim Sobalılar sizge barıp şok katıp koytkanlar idi. Sabahın tuylarda bulup, sizin Qargalı avulların görüp, işmekarlarınızı görüp, indi mine özünüz mında keldigiz, ayırma yok buydu iki rayon arasında. Yok, ayırma yok. Hazır indi biz şu yıl içinde уже bek alaf ettik deb aytasım keladi yine. Hazır indi işmekarlarga ustalar deb yine iş bo'yicha yine hazır savolar, netalar, moltovar bilan şöylene başlar, şaytırıp biz qarayib sizden
Сез бәлки бездән карый таныйлар булардыр дип уйлыйм мин. Һәрбирдә барган җирдә, һәр сәяхәттә үзеңә кирәкле әйберне чүпләп алып, шушыны алып, иге алып кайтып, шуны үрчетергә кирәк дип уйлыйм мин. Исән-имин булыгыз. Сабалардан, безнең район халкыннан каргаларга күп сәламнәр. Тагын очрашырга язсын. Амин, шулай булсын, безгә дә килегез. Мин дә бер-ике сүз әйтим әле диеп яныма укытучы булып эшләгән Мөнира апа Гаффарова килеп басты. Мин карадым да саба дип, үземдә булган шушны хисләремне әйтмичә китә алмыйм. Шул хәтле. Беренчедән, мондагы матурлык, мондагы гүзәллек дөньяга сыймаслык. Безнең рәисебез әйтте инде, аерма юк дип, аерма зур. Без бит Рсфсрда яшибез, татарларны яратып бетмиләр. Тырыш булсак та, көчле булсак та, авылыбыз данлыклы булса да, Сакмардажар районның үзәге бездән көндәшә. Менә монда шул хәтле бердәмлек, бирлек, татулык, шундый бер-берсен ярату, бер-берсен хөрмәт итү искитәрлек. Шуннан халкыгызда бик тырыш булырга тиеш. Тырыш булмаган халык бу дөньяны төзи алмый. Менә шушы тырышлыкка исебез китеп, аптырап, без дә яшибез икән дип кайтып китәбез инде без. Моны шул хәтле. Муллабыз әйтә, хәзрәт әйтә. Монда ди бурны белән җир сөргән халык яши икән ди. Дөньяны матурлык үзеннән килми бит, үзеннән генә килми ул. Матурлык әнә шушы тырышлык аркасында килә. Без хушыбыз китеп, аптырап, зур рәхмәтләр белән кайтып китәбез, сокланып сезнең халыкка. Саба сүзен, сабаның үзен бик яраттыгыз. Әллә монда таныш кардәшлекне дә күрәсезме Диманнан? Танымаган кая ул? Нәкъ шуның кебек дип сөйләшәбез, шуның кебек көләбез, шуның кебек кунаклар каршылыйбыз, шуны итеп узатабыз. Билгеле, ул жан тартмаса кан тартады, кан тартмаса жан тартады. Без әнә шул кешеләр бит инде без. Сүздә юк. Җылы һәм үтә тугандык шартларында көн үзен бездә кунак булды алар. Ә соңыннан Сабантуй күңел ачу комплексы ресторанында кичке аш район хәвәскәрләренең күңелле концерт программаларына төрелде. Узган ел 60-тан артык райондашыбыз 90 яшь чиген узган. Быел әлеге сон артыграк булыр дип көтелә. 90-95 яшьлек юбилярны тәбрикләү хәзер матур традициягә әйләнде. Киләсе язмабыз шушы көннәрдә генә олуг юбилейын билгеләгән Сабабаш авылында яшәүче Шәмсүрә әби Мөхәммәд Шины хакында булыр. Райондашыбыз Сабабаш авылындагы мөр итүче Шәмсүрә Рәхмәтулла кызы Мөхәммәд Шинага узган атнада 90 яшь тулды. Аны район җитәкчелеге, үзе эшләп лаеклы ялга чыккан Саба урман хуҗалыгы вәкилләре, балалары, оныклары тәбрикләделәр. Ак яулыгын дүрт пышмаклап, шын татарча итеп бөркәнгән әбекәй үзе дә яшәреп киткәндәй булды. Гүя балалар үстергән, гөрләтеп тормыш көткән шаклары әйләнеп кайтты. Хәзергесеме үстергән шагымыз сагына. Рәхәтем эшләп, балаларымы карап, иң матур шул. Ул үзе иң авыр вакытлар сугыш чорында урман кисү булды ди. Шулай булса да, ул урманнан гомер буе аерылмаган, урманчылыкта эшләп лаеклы ялга чыккан. Ире Тимерхуҗа абый белән 35 ел яшәп калганнар. Тәртипле, игелекле 5 бала тәрбияләп үстергәннәр. Озын гомерле булуның сирен дә Шәмсүрә әби балаларының игелекле булуында күрә. Урманга йөрүдә белсәгә чыккан соң туктадым инде. Җибәрмиләр балалар. Бакчамда җирәгем, бакчамда карлыганым. Җәйкене бик матур бакчам. Балаларым Аллага шөкер, берсеннән берсе. Аллага шөкер. Менә кайтып, чистартып, җыештырып, Аллага шөкер. Только кайталмый минем Ленинградта кызым гына. Онысы гына бик ракта. Балакаем сабырлык кирәк. Бик күп сабырлыклар кирәк. Сагынганда түзәргә. Сагынып кына да түгел, бөйтенесе дә түзәргә. Авыр килгәндә дә түзәргә, яшәргә кирәк өмет белән. Өмет белән яшәсәң була яшәп. Шәмсүрә апа чиста, җылы, якты өйдә улы Расих, килене Наилә белән яши. Бөтен эшне бергәләп эшлиләр. Әбекәй дә читтә калмый. Балалары әниләренә карата изгетлектә булса, әниләре дә алар өчен хәер догада тора. Аллага шөкер, мин монда инде 1 ел. Мин бик канәгать тормышымнан. Исән сау гына яшәсен әниебез.
туганнарыбыз бик әйбәт, барсы да хөрмәт итәләр. Мин дә аларны бик яратып хөрмәт итәм. Барсына да тазалык, саулык, гаилә бәхете телим. Шулай бергә яшәргә язсын безгә. Ул көнне өйдә телефонда тынып тормады. Шәмсүрә япаны юбилее белән котлаучылар күп булды. Ә кызы Наилә ханым исә Архангельскидан ук кайтып әнисен тәбрикләде. Озын гомер телибез әнигә. Рәхмәт, безне шулай тәрбияләп үстергән өчен. Шәмсүрә ябияле тагын күп еллар сәламәт булып, якыннарының күңел җылысын тоеп яшәсен иде. Православие динен тотучылар бүген Хашману бәйрәмен билгеләп үтә. Хашману рухи яңаруны һәм иң яхшы кешелек сыйфатларын, шәфкатьлелек, үзара аңлашу һәм кичерүне чагылдыра. Православие динен тотучыларны ихластан бәйрәмнәре белән котлыйбыз һәм исәнлек, саулык телибез. Алдагы көннәр район тормышында ничек истә калыр, бу хакта атна информацион тапшыруның киләсе чыгарылышында сөйләрбез. Ә хәзер реклама чыгарылышын карарсыз, аннан соң җырлы бүләк музыкаль тапшыруында кабат очрашырбыз.